Әйтергә кирәк, без Токташка багышланган яшь шагыйрьләр бәйгесенә дә старт бирдек. Аның беренче этабы инде тәмам, 60-тан артык шагыйрь килде һәм әйтергә кирәк, арада шундый шәп шагыйрьләр бар. Алар белән дә яңа бер проект эшләргә дип уйлап торабыз. Шуңа күрә бу әле күзгә хәтле дәвам итә торган проект булачак. Казанда бит инде татар шагыйрьләренә, гомумән язучыларына һәйкәлләр бик аз. Һәм Токташның һәйкәле бүгенге көндә юл чатында тора. Аңа тиешле дәрәҗәдә игътибар юк һәм шуңа күрә без менә әдәбиятчыларыбызны алып, шушындый мирас калдырган язучыларга багышланган менә шушындый серия эшләргә уйлап торабыз. Аның чыннан да моңа хәтле билгесез булган берничә фактны ачырга һәм аны киң аудиторияга таныттырга дигән шушындый максат куйдык һәм бәлки әлеге лекториялар дәвам итә. Ләкин бу әдәбият китап битләрендә генә ятса, бу зур кайгы хәсрәт булыр иде. Чөнки безнең бурычыбыз ләйсән белән бу әдәбиятны терелтү, bu әдәбиятны кеше арасына алып чыгу, урамнарга алып чыгу. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә Марат Будушка, Телләр комиссиясына. Без зур милләт, безнең язучыларыбыз йөзләгән бөек язучыларыбыз бар. Ләкин кызганча каршы безнең яңа буын беренче язучыны, беренче шагыйрьне генә белә. Бу дөрес түгел. Татар әдәбиятына бүгенге маркетинг җитми. Мин үзем специалист түгел. Мин авыл хуҗалыгы эшлеклесе, мин 25 ел Гава булып эшләгән кеше, мин агроном по профессии. Рәхмәт ишегез зур. Менә Мавлудович күп сәлам әйтте сезгә. Рәхмәт. Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү һәм мәсьәлә комиссиясе рәхмәт хаты филология фәннәре кандидаты КФУ доценты Хәбетдинова Миләүшә Мөхәммәтҗан кызына, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы урынбасары, комиссия рәисе Мавлудов Әхмәтов Казан 2024 елына. Мавлуш тагып куйды дип әйтәм, тагып такканда җанлы шәй итергә магы үзе тагырмай икән. Мин әтәшләр суеп калган разбойник дип мине разбойник дип мин язучы булдым дип шуны күреп. Алла хәтердә безнең, әмма ләкин менә әгәр без балаларны калдырбыз, ул яхшымы юк, Мөхәммәд үзе бит инде сыннан да әгәр аны укысаң шуысы килә бит сыннан да. Менә мин 10 ел Тухан абый белән бергә утырдым Госсоветта. Бер инде авылда Тухан абый тигә бит инде чыгыш әзерләйт инде. Ой тәйне, малай җегетләр, сез дә минем кебек уйлыйсыз инде. Ну сезгә сөйләргә ярамый, хәтта мин сезнең өчен чыгып сөйләмәм диде. Шуның өчен сез дә сөйләмәсәгез, тагын кем сөйли? Рәхмәт зур. Үзегез беләсез, бүгенге көндә трудовойдагы барлар, цензуралар, мин үземне азат кеше дип саныйм. Мин Токташны иренә Токташ гаиләсенә ләктем һәм ирем әйткәнчә книжки, а потом детишки дип, менә шулай итеп минем шәхсән тормышта тәртипкә килде. Бер яктан миңа бик авыр булды Токташны укырга, чөнки мин Токташны татарча укый башладым. Бик күп сүзләрне ул чакта мин татарча белми идем. Без бит инде хрестоматиялар буенча гына татар әдәбиятын өйрәндек. Бер сәгать керәдер факультатив. Ансы да безнең китапханә алып барды. Ярты татар телен без участокта үткәрдек, чөнки әле труд дәфтәре укучысы булды инде. Безнең официаль китапларда Токташ Тукайга каршы чыкты дип, Тукай мәктәбен җимерде дип миф тудыралар. Маяковский: сбросить Пушкина с парохода современности. Шалт итеп бу мифны без күчерәбез татар әдәбиятына, Токташтан да Тукайга каршы чыккан шагыйрь ясыйбыз. Нақый сәнбәтнең архивында Низам Арслановның хатирәләрен таптым. Һәм анда бер җимле генә бар. 13 елда безгә укытырга килгән Кәрим Буриев дигән мөгаллим сәбәп булды безне үзгәрүгә. Бу җимләне ничек комментирует итә үзе Токташ? Бакырган иде алып Тукай вакыты хәзергә кадәр 500ләрчә шагыйрьләр тарафыннан сузылып килгән татар иске üslubu стиль җимерләргә тиешле. Ул искерде, ул киң рухлар, ялкынлы йөрәкләр өчен тар. Менә бу җимләдән чыгып без Тукайга һөҗүм ясый дип чыгарды. Безнең әдәбият белгечләре менә моңа кагылып